кытлау хаты аеруча жылы хисләргә төрөнгән. Бүген зур Чиркли авылында туып үскән милләттәшебез Куликов Усман Айсеевичның матур туган көне. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әтисе Айса, әнисе Наҗия, тормыш иптәше Нурия, балалары Диния һәм Камил ихластан котлыйлар. Әлеге котлауларга бик теләп, энесе Рафаил гаиләсе белән һәм кайнана, кайнатасы да кушылалар. Кадерле улыбыз, күз нурыбыз, Алланың рәхмәте белән тагын бер ел узып, синең туган көнең җитте. Бу көн безнең өчен аеруча шатлыклы, чөнки нәкъ бүген безне бәхетле ата-ана итеп син тудың. Сәгать уклары сугып гомер акты. Син ир булып җитешеп, үз гаиләңне кырдың. Безне бәхетле итеп оныклар бүләк иттең. Без бик бәхетле улыбыз. Синнән риза булып яшәп, Алладан сиңа тик саулык сорыйбыз. Бар теләгән морадыңа ирешеп, гомер итсәлекле без. Рәхмәт сиңа татлы балам, бергә тату яшибез. Һәр көн ишек ачып, хәлебезне сорыйсың. Туган көнең белән котлап, саулык, бәхет телибез. Сез дә шулай балаларның игелеген күрегез. Бүген минем өчен иң кадерле, иң якын һәм иң газиз булган кешем, сөекле тормыш иптәшем Усманымның туган көне. Бүгенге көндә мин сиңа җир шарының бар изгелеген телисем килә. Минем бүген дә хәтеремдә синең белән танышкан көнем. Кыш фасылының салкын 5 январының киче иде ул. Шушы зур җир шарының бер почмагында безнең күз карашларыбыз нәкъ шул көнне очрашты. Бары 3 ел күрешеп, бер-беребезне яратып очрашкач, без гаилә корып җибәрдек. Шул вакыттан алып 9 ел бергә гомер итеп, сөекле балаларыбыз, кызыбыз һәм улыбызны үстереп киләбез. Без гел бергә шушы озын гомер юлы буйлап атлыйбыз. Һәм минем теләгем бер: әлеге юл өзелмәсен иде. Син минем өчен җир шарында иң яраткан кешем, балаларыбыз өчен иң кадерле әти. Син гаиләбезнең терәге, тотрыгы, гадел башлыгы. Мин көн сайын язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен рәхмәт укыйм. Мин сине бик яратам һәм гаиләбезнең хакын хаклап яшим. Без бергә булсак, мине бернинди авырлыкларда куркытмаячак. Туган көнең белән, Усманым. Язмыш үзе сиңа нык саулык, тугрылыклы дуслар һәм бар хыялларыңның чынга ашуын бүләк итсен. Һәм онытма, мин гел синең яныңда булачакмын. Усманым, 9 ел бергә яшибез. Мин сине һаман сөям. Синең хакта гына уйлап, Усманым, янам, көям. Беренче көнемнән алып укыйм рәхмәт Аллага. Шундый матур мәхәббәттә 2 балам туганга. Бер караштан аңлыйсың син, хөрмәтеңдә тотасың. Хатыным диеп өзелеп, чын күңелдән яратасың. Яшиек шулай алдада, булыйк бергә-бергә. Аерылмасын кулларыбыз, бергә булыйк гомергә. Кадерле Усман Айсеевич, якыннарыгызның теләкләре чынга ашсын. Туган көнегез хөрмәтенә музыкаль бүләкне шулай ук кабул итегез. Biz sizni eshitmaymiz! Canlarımda tiben az şişmesin, elleğinde yıkası yüden. Tuğan yüreğimden bozuk eri, yaratamın degen sözünden. Yaralanıgan yüreğimin ütürdün nazgan, koyundurdun tatılı nazılargan. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Olgan ömrümün sinsiz bəğrin, uzdır almam indi bir günüde. Yazmışım sin ışanışım buldun, bir yanımda bulşu ömürge. Yaralanıgan
Koyundurdun tatlı nazılarga Ömrüm boyu barın kütken canım Tınışlandı yarın tapkanıga Yaranıgan yüreğimin üttürdün nazgan Koyundurdun tatlı nazılarga Ömrüm boyu barın kütken canım Tınışlandı yarın tapkanıga İkkev birge tatlı bolsak iken Mehabetning bexit olmasa Yazmışımны hülday parlaydın Yalgızlıkka berük solmasın